Rayonda махсус хәрби операциядагы ир-егетләрнең гаиләләре дә, балалары да һәр вакыт игътибар үзәгендә. Балаларның җәйге ялларны кызыклы һәм файдалы уздырулары буенча да район җитәкчелеге тарафыннан аерым игътибар бирелә. Безнең үзебезнең районыбызда капиталь ремонттан соң менә урман ил лагере эшли. Балаларыбыз бик теләп ял итә. Менә беренче смена шушылай безнең үтте. Анда да без шушы иң беренче чиратта махсус хәрби операциядә булган гаиләләрдән әтиләре булган балаларны без шушында ял иттерәбез. Һәм безнең анда беренче сменада менә теләк белдерде ял итәргә 8 бала. Менә хәзер икенче сменабыз башланып китте. Анда да шулай 10 бала безнең шушында бушка ял итә торган була. Урман иле ял һәм сәламәтләндерү лагерында махсус хәрби операциядагы райондашларыбызның балалары бик теләп ял итәләр. Һәр смена саен батыр егетләребезнең ул кызлары 20дән артык бала лагерга килә. Я приехала из Муслимова первый раз в лагерь. Было сегодня открытие, мне очень понравилось. Очень прикольно станцевали. Спели девочки, очень красиво. Готовились, очень красиво стало. Мне нравится. Мне очень тут весело, у меня тут есть друзья. Мне тут все нравится. Тут все время что-то проводят, все время все интересно. Все время, каждый день какие-то мероприятия. Мне все тут нравится. Балаларның ялын кызыклы һәм файдалы итү өчен лагерда төрле чаралар оештырыла. Уртак эшләр вакытында аларның яшеренеп яткан талантлары да ачыла. Балалар белән эшләүче һәркем аларның ялларын матур итү өчен зур тырышлык куя. Эш атна дәвам иткән яллар һәр баланың күңелендә матур мизгелләр булып саклансын өчен лагерда бөтен мөмкинлекләр дә бар. Фәридә Гаинтинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.